ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар белән адәм балаларын ризыкландырып, ризыкландырып, нигъмәтләндереп, туендырып торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомгаларыбызда ишеткән вәгазьләребездән чын вәгазьләнү белән вәгазьләнеп, чын тәкъвалардан булып, калебләребездәге чирләрне бетерергә тырышып, калеб чирләреннән, күңелдәге чирләрдән, иң куркыныч чирләрдән булган чирләрдән араланып, чистарынырга, пакъланырга Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Җәмәгать кешеләрнең тәннәрендә генә түгел, күңелләрендә дә, калебләрендә дә чирләр бар. Тән чирләре булса, шушы тән чирләрен дәвалар өчен, әлбәттә, төрле-төрле чирләр бар, куркынычлары бар, уртачалары бар, җиңелләре бар. Ничек кенә булмасын, шушы чирләрдән котылу өчен адәм баласы һич югы бер таблетка булса да каба. Уколлар ясата. Системалар куйдыра. Канын чистарта. Һәм әгәр дә куркынычрак булса, акчасы булмаса да, акчаларын жәлләмичә әллә кайларга барып, Израильгә бара, Америкага бара, хәтта акчасы булмаса, бурычка җыеп булса да, саулыгын, сәламәтлеген саклап калыр өчен әллә кайларга да әзер барырга адәм баласы. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Калебләрегездәге чирләрне дәвалагыз, ди. Калебләрдә чирләр бар. Шушы чирләр арасында җәмәгать аларны санап китәргә була. Бүген шушы калеб чирләренең бик әшәкесе хакында. Ул саранлык чире. Ул җәмәгать атала гарәп телендә әл-бухл. Икенче төрле тагын әйтә Аллаһ Тәгалә әш-шух. Шух һәм бухл икесе Коръәндә искә алына. Аллаһ Тәгаләнең илчесе җәмәгать сәхабәләренә дога кылырга өйрәткән вә әгузу бика минәл җубни вәл бухл. Эй Раббым, мин синең үзеңә сыенамын куркаклыктан һәм соранлыктан дип дога кылырга кушкан. Адәм баласының калебенә ул җәмәгать салынган. Бөтен сыйфатлар тискәре шушындый, әшәке сыйфатлар бар кешенең калебендә. Ул салган. Изгелекне дә салган. Шуның өчен аның икесен Аллаһ Тәгалә көрәштерергә дип әйтеп, фәрештәләр көрәштерә алмыйлар берничек тә. Аларда юк начар сыйфатлар. Адәм баласын Аллаһ Тәгалә дөньяга җибәргән менә шушы начар сыйфатларга каршы көрәшегез дип әйтеп. Әйтерсең лә без мәйданда, әнә мәйданга чыгалар, ике көрәшче бил алышалар. Кайсы җиңә? Көчлерәге, елгыррагы, остарагы. Без, җәмәгать, иманыбызны шушылай тәрбияләргә тиеш, эчебездәге тискәре сыйфатларны бетерер өчен. Ул тискәре сыйфатлар, җәмәгать, нинди? Көнчелек, мәсәлән, көнләшү бик яман чир ул калебнең эчендә. Тәкәбберлек, Үзеңне зурга кую. Ничек була ул зурга кую үзеңне? Башкалар миңа караганда түбәнрәк дип уйлау. Дөреслекне, хаклыкны кабул итмәү. Һәм кешеләрне күрә алмау. Бу йолкыш, бу сәләмә, бу мәхлук, бу тагын нәрсә. Ягъни үзеңне зурга куй. Бу чир, бу галәмәт зур чир. Ләкин җәмәгать шушы чир, әгәр дә тагын менә шушы без әйткән саранлык чире булса ул кешенең калебендә, ул кеше котылучылардан булмый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, кешенең иман бар, иман. Шулай ук кешенең әгәр калебенә керсә шух дигән әйбер, шух ул җәмәгать яманрак, бохл дигәнгә караганда яманрак. Тагы да куркынычрак. Бохл Бохл әшәке булса, шух ул җәмәгать тагын да катырак әшәке. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, иман белән шух икесе бергә җыела алмый мөмин кешенең күңелендә ди. Ә нинди аерма бар? Ике сүздә. Саранлык һәм икенче сүз белән алмаштырып була, татар телендә шундый сүз бар, комсызлык. Галимнәр әйтәләр аңлатып. Бухл ул саранлык. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә сиңа өстеңә йөкләгән зәкят, фитр садакаларын, гошер садакаларын бирергә. Бу синең өстеңдә вәҗиб, тиеш. Син анардан котыла алмыйсың берничек тә түләмичә. Түләдең икән, син Шушы саранлыктан котылдым. Әгәр дә син түләмәсәң, шушы садаканы, зәкәтне, бу кешене Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Саран ди. Бу чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа биргән садаканы син кызгандың һәм үзеңдә калдырдың. Бу саранлык. Ә әш-шух нәрсә? Ә шух дигән әйбер син кешедә булган байлыкны да хәтта саранланасың. Әгәр бер кеше бирсә садака, ул кешенең биргән малын да кызганасың. Үзеңнекен түгел, кешенекен кызганасың. Кара инде җүләр булмаса, инде бу кеше шуның хәтле акча түкмәс иде, мәсәлән. Фәкыйрьләргә, анда мескеннәргә, мохтаҗларга, ятимнәргә, тол хатыннарга, мәчеткә, мәдрәсәгә, укуга, укытуга моның хәтле акча түкмәс иде, бу җүләрдер. Мин аның хәтле акчам булса, иң яхшысы мин менә шулай эшләр идем. Өй алыр идем, машинамы яңартыр идем. Бу нәрсә инде бу җүләр? Җәмәгать, бу чир тагын да көчлерәк. Кешенең кулында булган байлыкка кызыгу гына түгел, кеше әгәр дә Юмарт булса, шушы кешенең юмартлыгына кызыгу урынына ул киресенчә ул биргәнгә тагын көндәшә түгел, эче поша, нишләп аның хәтле бирә икән дип. Бу җәмәгать бик яман чир бусы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман юка шухха нафсихи фаулайка хумул муфлихун". Әгәр берәү калебендәге ди саранлыктан ди коткарылса, әгәр Аллаһ Тәгалә коткара инде аны. Әгәр дә син догалар кылып, иманыңны куәтләп, шушылардан котылырга тырышсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа тагын ярдәм бирә. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә бер адым, әгәр дә якын бер менә шуның кадәр бер сөям дип атала. Бер сөям якынайсаң, Аллаһ Тәгалә ул кешегә бер терсәк якынаям ди. Ягъни без беренче адым бездән булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә коткара. Әгәр дә коткарсам ди ул кешене ди саранлыктан ди. Фә улайка хумул муфлихун. Без укыйбыз. Менә, мәсәлән, Бакара сүрәсенең ахырында 5 аятны укыган вакытта без шуның белән тәмамлыйбыз. Ва улайка аля һудан мин раббихим ва улайка хумул муфлихун. Алар ди котылучылар ди. Үзләренең нәфесләрендәге эчендә утыра торган шушы саранлыкларын, комсызлыкларын ди җиңсәләр ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә аларны коткарса ди, араласа ди, менә алар котылучылар ди. Намаз укыдылар. Ва мимма разакнахум юнфикун. Без биргән ризык ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Без биргән ризык. Һәм әйтә Аллаһ Тәгалә икенче аятта: "Ва атухум мин малиллаһи". Аллаһ Тәгаләнең малыннан бирегез аларга. Хәтта үзегезнең малыгыздан да дими. Ва атухум мин малиллаһи аллази атакум. Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән, Аллаһ Тәгаләнең малыннан бирегез аларга, өлеш чыгарыгыз аларга. Менә җәмәгать ничек иттереп саранмы син юкмы белеп була. Ансарларны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бит инде мактап искә ала үзенең хадисләрендә. Мәккәдән килгәннәр мухаҗирләр, бер нәрсәләре дә юк. Иләрендә алар бай. Төрле хәлләре булган. Килгәннәр мөселманнар. Менә нинди булырга кирәк җәмәгать? Нинди көчле иманлы булырга кирәк? Мәккәдән килгән переселенецларны ничек каршы алганнар? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва юсируна аля анфусихим". Алар ди, килгән мөселманнарны шуның хәтле каты кунакчыл булып каршы алдылар ди, хәтта үзләренә караганда да ди аларны якынрак күрделәр ди. Менә менә кунак килде. Юмартлык аларның хәтта уртак бүлгәннәр, бакчаларын урталайга бүлгәннәр, иләрен бүлгәннәр урталайга. Үзләренә дигән ризыкны хәтта җәмәгать биргәннәр, хатыны белән ашамыйча, балалары белән ашамыйча кунакка биргәннәр. Җәмәгать, менә бу күңелдәге саранлыкның юклыгын күрсәтә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Саранлык тагын әшшух, комсызлык тагын кайчан була? Аллаһ Тәгалә тыйган харам әйберләрне кулланып булса да, ничектер үзеңә төшерү, бишне алтыга әйләндерү берәр ничек. Ничек кенә булса да алдап. Бу саранлык җәмәгать. Саткан вакытта алдау. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, мәсәлән, бер кешенең базарда узып барган вакытында ул сата арпа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кулын бармаклары белән шушы бодайның, шушы арпаның эченә тыгып карый. Анда юеш. Нәрсә бу дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Я сахиб таам. Эй, ашамлыкның хуҗасы, бу нәрсә? Яңгыр астында калган иде, юешләнгән. Ни өчен аны син ди юешләнгәнен ди аерып куеп кешегә күрсәтмәдең? Менә бу юеш, менә бусы коры дип әйтеп. Бу әгәр дә ди алдыйсың икән ди, алдаган кеше ди бездән түгел ди. Җәмәгать кеше нәрсә дип әйтәсем килә, саткан вакытта саранлыгы белән алдап булса да акча эшләмәкче була берәр. Ничек кенә булса да. Пәйгамбәребез мөселманның хакы турында әйткән. Әгәр бер кеше ди, бер кеше, бер мөселман, менә шуның кадәр ди кешенең җирен алса ди, мөселман кешенең, мөселман кешенеңме, бер мөселман кеше, икенче бер кешенең, яһүдме ул, христианмы, мөселманмы, бөтенләй кәфирме, әгәр менә шуның хәтле җирен алса, шибр, пять дип атала. Ул инде үлчәм болай гына әз генә алса да дигән. Җиде кат җир астына китәр ди. Аллаһ Тәгалә муенына шушы алган җирен ди, хаксызга, кеше рәнҗетеп, алдап алган җире аркасында муенына шушыны чорнап, елан булып чорналып, җир астына китәр ди. Бу җәмәгать ничектер алу һаман үзеңнеке итәргә тырышу. Бу саранлык, комсызлык. Аллаһ Тәгалә әйтә, җиде кат җир астына китәр, әгәр дә кешенең җирен алсаң. Шуңа күрә җәмәгать белергә кирәк, нәрсә ул комсызлык? Ул садака бирми торган кеше генә түгел. Саранлыктан кеше Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберләрдән дә курыкмый. Харам кылган әйберләрне сатып акча эшләү. Бу җәмәгать саранлык шулай. Бу шөһ. Мәсәлән, бер кеше, бер сахабәне күргән, бер кеше таваф кылган вакытында дога кыла икән. Тәваф кылганда, ягъни Кәгъбәтулланы әйләнгән вакытында дога кыла. Анда дога кылу сөннәт. Бер кеше дога кылган, Аллаһумма кыйни шухха нәфси. Раббым, күңелемдәге, кальбемдәге саранлыктан коткар дип. Гел шуны кабатлый икән. Икенче бер кеше күргән дә, ник бүтән дога кылмыйсың, ник шушы доганы гына кыласың дигәч, мине әгәр Аллаһ Тәгалә кальбемнең, кальбемдәге шушы чирдән, саранлыктан коткарса, Аллаһ Тәгалә мине бөтен нәрсәдән коткара ди. Урлаудан да ди. Зинадан да ди. Чөнки бөтенесе шуның белән бәйле. Калебе комсыз, шух. Комсызланып эшләүдән мине Аллаһ Тәгалә арындыр, арындырса, ул кешене Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәдән коткарачак. Пәйгамбәребез шуңа күрә саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Менә без җәмәгать иттаку дигән сүзне беләбез. Иттаку, иттакуллаһ. Ишетәбез, Аллаһудан сакланыгыз. Пәйгамбәребез әйтә, иттаку шухха ди. Саранлыктан сакланыгыз. Комсызлыктан сакланыгыз ди. Ул һәлак итте ди, сезгә хәтле яшәгән кешеләрне ди. Саранлык. Мәсәлән, Корунны гына алыйк. Әгәр саран кешеләр бәхетле булсалар, Аллаһ Тәгалә аны китермәс иде Коръәндә. Җир, җир астына китте, җирдән йоттырып. Нинди зур бай кеше иде. Аллаһ Тәгалә аны хур итте дөньяда вакытта. Шуның шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына бер кеше килә. Әбу Һурайра радияллаһу анһу китерә бу хәдисне. Бер кеше килә дә сорый пәйгамбәребездән: "Әйюс садакати әгъзам әгъзаму әҗран?" ди. Иң садаканың ди, иң зур әҗерлесе нинди? Иң зур әҗерлесе нинди дип сорады. Садака биргән вакытта нинди зур әҗер бар? Иң зур әҗер садака биргән вакытта. Кайчан иң олы әҗерле буласың? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, шунда ук уйлап та тормыйча әйтә: "Ән тасаддака" Садака бирүең ди. Ва әнтә сахихун көчле син ди, сәламәт. Җир җимерердәй булып йөрисең. Менә кайчан иң олы әҗерле була. Сахихун шахихун. Шул ук вакытта саран ди. Син ди сау сәламәт һәм саран вакытыңда ди. Бирүең, садака бирүең ди, иң әҗерле савап. Иң әҗерле садака ди. Вә тәхшәл факр. Һәм шулай ук син фәкыйрьлектән куркасың ди. Мәсәлән, шайтан килә дә әйтә, бир, бирә күрмә, ул кими, аннары тагын э, юмарт кешеләр бик баеп китә алмый, дип сиңа пышылдый. Ә шайтану яидукумул факра, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, шайтан сезгә фәкыйрьлекне вәгъдә итә ди. Үзең фәкыйрьлектән куркасың ди. Вә тәэмәлул гина. Һәм малыңның артуын телисең. Санап торасың, әһә, монда шуңа расход, монда шуңа расход, тагын кими, тагын ничектер кертергә кирәк, ягъни өстәп торырга кирәк, ничек болай булмый. Һәм шул вакытта син ди садака бирәсең. Тәнең сәламәт, ә күңелеңдә бар саранлык. Шахих, шух. Күңелеңдә менә шушы комсызлык бар. Вәлә тумһил хәтта идә бәләгатил хулкум. Калдыра күрмә, кичектерә күрмә ди садака бирүеңне ди, җаның бугазыңа килеп җиткәнче ди. Без бу хәдистән беләбез, җан бугазга килеп җитә икән, ул каян башлана? Җан чыга башлый аяктан. Аяктан кысып чыгара башлыйлар бу якка таба. Аяк суына, тезеңә кадәр, тезеңнән билеңә кадәр, билеңнән күкрәгеңә, күкрәктән менә монда килеп җиткәнчегә хәтле. Садаканы бирүне соңга калдырма ди. Мин үлгәч өләшерсез, кулъяулык, сабын, тагын нәрсәләр сандык төбенә төяп куйма, аңар 15-20 ел ята торган. Бир! Үлгәч бирерләр дип түгел, үлемтекләр итеп куйма, өләшергә дип. Исән вакытыңда бир. Менә хәзер бир. Хәзер ди җәмәгать, менә монда килеп җитә башлый хәзер. Менә монда килеп җитте. Һәм шул вакытта ни өчен пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сәламәт вакытыңда бир ди. Сәламәт вакытта кешенең малы кадерле. Әгәр кеше чиреннән арынып, әзрәк күзе белән дөньяга карый башласа, инде хәзер тегесе ауган, тегене турайтырга кирәк, моны буярга кирәк, монысын ясарга кирәк дип, әле постеленнән тормаган, әле планнар кора башлый. Хәл керә башласа әзрәк. Хәлсез булса, җәмәгать, күзенә бер нәрсә күренми хәзер. Хәзер ул исенә төшерә дә, бу байлыгымны фәлән кешегә бирегез. Бусы фәлән кешегә дип васыять әйтә башлый. Малын әйтә башлый янындагы кешеләргә. Бугазына килеп җиткәнче вакытны көтмә ди. Ва культа кәдә ли фулан ва кәдә ли фулан ва лакад кад кәдә ли фулан ди. Теге кешегә шуның хәтле, теге кешегә шуның хәтле дип әйткән вакытында ул аныкы инде ди, борчылма ди. Болай да ди. Ә менә сау сәламәт вакытта, комсыз саран вакытыңда бирсәң, менә бу синеке. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән әйтә Габдулла ибн Шиххир дигән сахаба радияллаһу анһу, Пәйгамбәребез янына килеп кердем ди, Әлһәкумут тәкәсүрне укып утыра иде ди. Сезне мал күбәйтү, узышу алдады сезне дигән сүрә. Һәм миңа әйтә ди, Эй Аллаһ адәм баласы, эй адәм баласы ди, пәйгамбәребез әйтә. Я ибн Адәм. Якулу ибн Адәм, мали, мали. Адәм баласы минем малым, малым дип әйтә ди. Кадерле бит инде. Малым, малым дип әйтә ди. Фәһәл ләкә мин малика илля ма әкәлтә фәәфнәйт. Синең малыңның нәрсә ул ди? Син ашаганнан соң, аннары соң инде әрәм итеп шул чыгарган синеке ди. Бәдрәфтә. Вә ләбистә фәәбләйт. Киеп туздырган киемең ди дөньялыкта вакытында. Аннары ахырдан әйтә, фәтасаддакта фәәмдайт. Садака биреп үзеңә калдырганың синеке ди. Җәмәгать, шуңа күрә үлгән вакытында кешенең иң беренче зур хыялы, Аллаһ Тәгалә болай гына әйтмәгән аны. Үлем фәрештәләреннән, Аллаһ Тәгаләдән ялынып-ялынып сораган вакытында бер күпмедер бер отсрочка, бер көнме, бер сәгатьме, беренче аның планы, әгәр дөньяга кайтса, әлбәттә ул кайтмый, беренче бөтен теләге фәассаддака. Садака бирер идем дип әйтә. Менә җәмәгать. Безнең ул садака, безнең үзебезгә. Ва ма анфактум мин мин шәйин фали анфусикум. Нәрсә генә бирсәгез дә, ул сезнең үзегезгә ди. Алып китәсең үзең белән. Бөтенесе. Машина, квартир, өй, коттедж, бөтенесе монда кала, өелеп. Синеке түгел, кешенеке. Шуның өчен җәмәгать Гали ибн Әбу Талиб риваять кылына зиратлар өстенә килеп кергәч сораган, әй кабер әһелләре, ни хәлләрегез бар ди. Тегеләр җавап бирми бит инде. Минем сезгә яңалыкларым бар ди. Сезнең ди хатыннарыгызны бүтән ирләр никахлап алды. Сез салган өйләрне өйләрдә бүтән кешеләр тора. Сез җыйган малга бүтән кешеләр хуҗа булды, ди. Шуннан соң елап җибәрә дә Али ибн Әбу Талиб радиаллаһу анһу һәм әйтә янындагы кешеләргә. Әгәр алар җавап бирсәләр, әйтерләр иде. Фәтәзәввәду фә иннә хайра зади тәкъва. Запасларыгызны туплагыз. Капчыкларыгызны иман дигән капчыкларыгызга изге гамәлләрне туплагыз. Ул иң хәерле әйбер, тәкъвалык иң хәерле әйбер дип әйтерләр иде, ди җәмәгать. Менә шуңа күрә җәмәгать безнең калебләребездә менә шушы безне җәннәткә керүдән тоткарлап тора торган бер киртә бар, ул саранлык, комсызлык. Менә шушы чирдән Аллаһ Тәгалә араланып, аны бетереп, Аллаһ Тәгалә каршысында юмартлардан булып барырга Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи Раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. Иннаху хуас самиул алим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.